Республикада дәүләт статусына ия булган 4 ансамбль бар. Агыйдел шуларның берсе. Бу иҗат коллективының доны Татарстан белән Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә таралган. 56 еллык эшчәнлекләре барышында Мәскәү, Төмән, Тула, Самара, Екатеринбург, Сочи, Краснодар, Махачкала һәм башка шәһәрләрдә чыгыш ясаганнар. Төркия, Казахстан һәм Төркменстанда да булалар. Җырлары туган як табигатының матурлыгы, ватанны ярату һәм әлбәттә мәхәббәт турында. Шулпы шыңы татарларның шигүле күлмәкләре һәм колфак Агыйдел ансамбленә йөрүчеләр өчен миллилек беренче урында. Диләрә Госманова бу коллективта 10 ел шөгыльләнә. Бу коллективта үстем, бик горурланам. Миңа бик монда ошый. Мин бәхетле кеше. Коллектив бик әйбәт безнең. 10 ел элек Агыйдел ансамбленә дәүләт статусы бирәләр. Коллектив 1966 елда оешкан. Бу беренче концертлар вакытында төшерелгән фотосурәтләр. Тумышым белән Актаныш районы Зөбәйер авылы кызы буларак беренче иҗат юллары менә шушы Актаныш сәхнәсендә башланып китте дисәм дә ялгыш булмас. Коллективта 30 сәләтле биюче һәм җырчы бар. Агыйдел ансамбленә йөрүчеләрнең иң олысына 47, иң яшенә 19 яшь. Бездә шын милләт перварлар бар. Бездә bütün балаларда үзләренең татар милләтенә булган мәхәббәтләрен яшермичә, шуларны матур итеп сәхнәдә күрсәтә беләләр. Менә минем иң нык зур өстенлегем шул. Без инде үзебезнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрип улы Шәймиевнең туган җирендә, туган ягында туыбыз, шушы җирдә яшәүбез һәм шушы җирдә иҗат итүебез белән шын горурлык хисе белән яшибез. Ансамбльне юбилее белән республика җитәкчелеге исеменнән премьер-министр урынбасары Васил Шәһрәзиев котлады. Беренче президентыбызның туган янына киләм. Икенче караганда монда килгәндә иң беренче булып рекламный щит янында Әлфия апа белән исәнләшеп, аның туган якларында йөрим. Мин сезнең бәхетле булып, бердәм булып, эшчән булып, менә шу туган җирләрдә горурланып яшәүегезне күреп, кайтып үземнең хезмәттәшләремә сөйлим. Ансамбль әгъзалары һәм тамашачылар өчен көтелмәгән бүләк Васил Шәһрәзиевнең җырлавы булды. Ул Әлфия Авзалова репертуарыннан Сагыну җырын башкара. Быел юбилей программасы белән иҗат төркеме Казахстанга һәм Россия шәһәрләре Архангельск, Ижевск, Уфага барачак. Республика районнары буйлап та гастрольгә чыгачаклар. Йомгаклау концерты Казан филармониясендә ел ахырында була. Актаныштан Гөлнара Миннеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.